Мен Алиева Фирдәүс Минаштин кызы булам. Түмән өлкәсе Түбән Тәүде районы Киндерли урта мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Безнең мәктәптә татар теле атнасына 2 дәрес укытыла. Бер дәрес татар теле, икенче дәрес татар теле әдәбияты. Татар теле башлангыч класста булардан укытыла, 11 класска хәтлек. Проблемаларыбыз китаплар белән тәэмин итеп торалар, материаллар бар. Безнең инде шул бер проблема гына, шул татар телен югалтмаска, татар телен саклап калырга тырышабыз. Дәресләр инде аның өчен атнасына бер дәрестә генә авыр булышны алып барырга. Тырышабыз. Мәктәптән дәрестән тыш чаралар уздырырга тырышабыз, концертлар татарча куябыз. Дәресләрдә татарча сөйләшеп, шул ук сүзлегеше бик күп алып барабыз. Чөнки татар теле бездә проблема булып тора, саклап калырга тырышабыз, югалып бара. Ышанам инде киләчәктә татар теле укыту тукталмас дип, безнең этнокультур мәктәп районда этнокультур мәктәбенә безнең 2 генә, бездә дә Тарман авылында шулай тел саклау буенча эшне алып барабыз. Үзегез сез кая белем алдыгыз? Мин белемне Тубыл институтында татар теле һәм әдәбияты бүлегендә белем алдым. Татар теле укытучысы һәм рус теле укытучысы булып чыктым. Балалар татар телен кызыксынып өйрәнәләрме? Балалар татар телен белән кызыксыналар. Менә тормыш бит башка төрле булып китте. Безнең авылыбызда бик күп рус семьялары, гаиләләре булып китте. Садиктан русча сөйләшеп. Татарчаны, татар телен яраталар, кызыксынып, мотивация булсын өчен дип әйтәбез инде. Татар теле дәресләрен кызыклы итеп үткәрергә тырышабыз. Кызыксынып йөрсеннәр. Менә әле быел Луганскидан, Украинадан килгән бер кызчыгыбыз, аның әбисе татар. Быел сорап керде үзе, можно я ваши уроки татарского языка буду посещать? Конечно, можно, Кира, тебе интересно, я хочу научиться разговаривать по-татарски или на ярты Украины, ярты татар кызы, үзе теләп татар дәресләренә йөри башлады. Катнаш балалар татар теле дәресен бер günü сайлыйлар. Безнең бит инде 2 группага бүленәбез дә, родной русский языкка кереп китәләр яртысы. Яртысы татар балалар татар теленә керәләр. Катнаш семьяларына, катнаш гаиләләрнеке күбесе татар теле дәресләренә керергә сайлыйлар. Димәк, аларның кызыксынулары бар, татарча өйрәнергә теләкләре бар. Татарлыкларын белән горурланалар дигән сүз. Сез инде менә чит илдә яшәүче милләттәшләребезне туган телебезгә өйрәтәсез, аны сакларга өйрәтәсез. Сезгә киләчәктә дә уңышлар насыйп булсын.